Тәүәл бер айлык Урал аръягы тавышы вокал-шоу проекты икенче мизгелен асты. Унда тәү сиратта был мизгелдең яңа остаздары һәм республиканың төрле район калаларынан килгән бәйгеселәр менән таныштык. Башта кыюһыл гына сәхнәгә сыгучылар бүген барлык кыенлыктарды үтеп, еңүче булырга тиешмен дигән максат менән алга ынтыла. Проекттың остаздары ла һәр бәйгесегә яхшы өметләр баглай. Был конкурста беренче тапкыр һәм бик көчле конкурсанттар. Гомумән алганда Урал аръягында нәрсәләр, талантлы кешеләр бик күп туган, бик күп артистлар белән сыккан. Шуңа күрә бүгенге конкурста бик көчле тавышлар, бик көчле артистлар дигән һәм хайдау бик кыен булды. Конкурстың планкаһы зур һәм икенче елга эшләгәндә дә конкурста бик күп катнашучылар булыр дип уйлыйм. Чөнки быел катнашкан, финалга үтә алмаган егет-кызлар икенче елга әзерләнеп киләләр дип уйлыйм. Батыл вакытында бәйгеселәр остаздары менән берлектә әзерләнде. Ә инде ярым финалда улар үзләре хайлаган җирдә башкарып көч сынашты. Сибай калаһының педагогик колледжы студенты Алһу Солтанова тамашачыларның СМС тавышлары ярдәмендә ярым финалга үтүгә мөмкинлек алган. Бик куанам, шатмын. Әлбәттә, зур итеп рәхмәт Светланага. Уның ярдәме өчен, уның поддержкаһы, мин думаю, не добилась бы этого. Был этапта һәр команданан 3 катнашучы финалга үтү хокугын алды. Димәк, ямгыһы 12 йырсы үз-ара көч сынашачак. Тамашасы яраткан йырсыһына 15 мартка тиклем тавыш бирә ала. Буның өчен 55-77 ханына Сибай һүден һәм катнашучысының ханын күрһәтеп СМС ибәргә кирәк. Тап һезнең тавышыгыз бәйгесенең еңү яулауына зур өлеш индерәсәк. Зөһрә Исәндәүләтова, Елизавета Латышова, Руслан Көмешколов, Роман Корнев, Яңалыктар хезмәте.